Эй, Аллам. Жиын. Нет, Ати, нет, пожалуйста, нет! Сезнең татарча белми, сөйләшми торган дусларыгыз күптер мөгаен. Таныш булыгыз, сезнең яңа дустыгыз Вәли нәкъ шундыйлардан. Татарча өйрәнмичә авылдан кайту юк сиңа. Һәм әлеге маҗаралар аның турында. Ого. Кеше дә юк, акылы да юк, менә бит җиңел генә. Кайттыңмы ни, улым? О! Бу көннән мин синең ни ашаганыңны тикшереп торачакмын. Теләсә кемнең йолдыз ясап була. Менә бит. Теләсә кемнән. Энекәш. Менә мин карап торам да. Син бик иртә. Курица или мясо? Курица или мясо? Мне курицу. Аби, а ты не видела мой планшет? Күрмәдем. Ни икәнен дә белмим. Әйдәләр. Йот. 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 Менә монда телефон тота. Алло. Так, стоп, снято. Тәнәфес 5 минут. Ике чай, тиз генә. Вообще-то чужое брать нехорошо. Чужое? Син бит миңа җит кеше түгел. Танымадыңмы әллә? Бу бит мин, Айнур. Бабам. Тебя забудешь. О, собака! Ко мне! Принеси. Актыррак, кил монда. Бар, мунчаны ягып кел. Ого!
Жиен, бүгін клубқа шығамыз. Я не хочу. Тем более я там никого не знаю. Әйда, бұршылма. Таныштырмын. Былтыр күтуге шыққан игайыма бірсінде бір үгіз қошты да мен оның ортынан жүгірдім. Былтыр біз күтуге шыққан игайыма соңынан бір үгіз қошты да мен оның ортынан шоптым. Ой, Гафу, ит. Эй, қорқыныш түгел. Ал су. Вәли. Никтер минем сине бу авылда күргәнем юк иде. Мин бу деревняда, как бы это сказать. Алсу, ну сен барасыңмы, юкмы? Хәзер Илнур, хәзер. Ярар, Вәли, мине көтәләр. Bir übessim kille gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile